Пенсия яшендәге иратларның да язмышларын үзгәртергә, тормышларын яңадан башларга хыяллары бар. Минем бер язылучым бар, аңа 59 яшь, исеме Флорид, фәннәр кандидаты, иҗат кешесе. Аның чит телләр белгән хатын-кыз белән танышып, яшәргә чит илгә китәсе килә. Ни өчен ки аны Татарстанда танымыйлар, иҗатын үстерергә ирек бирмиләр икән. Ә инде чит илдә аның иҗатын үстергә мөмкинлекләр булачак. Флорид әфәнденең Франциядә, Италиядә, Азербайҗанда яшәп караганы бар. Шәхси тормышына килгәндә, Флорид әфәнденең балалары үсеп беткән, уллары өйләнгән, кызы кияүдә, оныклары бар, хатыны белән яшәми. Әгәр дә шушы ират белән танышасыгыз килсә, хатын-кызлар, языгыз, үзегезнең фикерләрегезне калдырыгыз. Ә мин уйга калдым әле. Менә мин шушы яшьтә тормышымны үзгәртергә исәпләп чит илгә юлга кузгала алырмын микән, әллә инде аптека каршындагы йортта пенсия акчасын санап, телевизордан татар концертын карап, газета, журналлар укып, хыялларга батып гомер итәрменме? Ә сез өлкән яшьтә үзегезнең тормышыгызны төптән үзгәртә алыр идегезме? Фикерләрегезне языгыз әле.